Менә бу башка эш. Астагы кебек түгел, яхшы урнашкансыз. Салам, егет. Кемне карыйсыз? Жантау кайдасың әле? Ник барыгыз атынып калдыгыз? Сен суктыңмы миңа? Алай ярамый. Мен мында Жантауны күрергә дип килдем. Ул үзе мине чакырды. Чөнки мин аның бер туганы. Ләкин үги. Безнең әниебез бер. Мин Кара Кытай. Без бер туганнар. Егет, тукта, көтеп тор. Ярар, үтерәсең киләме? Яхшы. Коралыңны ташлады, ирләрчә сугыш. Минем белән ирләрчә сугыш. Тышыйм. Кем дә атып үтерә ала? Менә, шуны әйтәм дә. Кая? Читкәрәк китегез әле. Кем белән бәйләнешкәнен аңламыйсың ахыры. Кем сукты миңа? Мин. Ярар. Әйдә. Эй. Кил әле монда. Туктагыз әле. Әйдәгез сөйләшик. Барсын да аңлашыйк. Карал, ни дигән сүз бу? Йо, мин кытайча аңламыйм. Нәрсә дигән син анда? Егет, без бер-беребезне аңламадык ахыры. Шуңа әйдә тыныч кына сөйләшик. ФБ. Йо, мин ФБ-тан түгел, мин монда сакчы гына. Мин монда эшлим. Сирте бал әле. Каный. Йо, ул шаярта гына. Ул мин җибәргә кушты, егетләр. Бауларын кисегез, җибәрегез ди. Селкенмәгез. Полиция. Ли, нишлисең син? Ли. Тегендә. Артыңда. Картер. Селкенмә. Без сезне теттек. Барыгызны да тетеп салдык. Картер.